Тракторларны кабызып карыйлар, шапкычларның эшләвен тикшерәләр. Аграрий җәмгыятенең машина трактор паркында терлек азыгын әзерләүдә катнашучы 9 берәмлек техниканы карап килеп куйганнар. Төп игътибар техник һәм янгын куркынычсызлыгына. Төп игътибар техниканың теркәлү үткәненә, янгын һәм техник куркынычсызлыгына, документларның булуына юнәлтелә. Техника әзер икән, эшнең сыйфаты да була дигән сүз. Бу үз чиратында әзерлисе терлек азыгында да чагылыш таба. Ришат Хабипов хуҗалыкларда аларның яңарту мөмкинлеге булуына сызыклады. Biz миллиард 600 миллион сум акча быел бүлеп бирелде. Техниканы яңартырга ул 40-60 программасы белән бирелә. Шул программа нигезендә без 6 миллиардка хәтлек техниканы яңарта алдык. Әле менә Росагролизинг аркылы безнең техниканы яңартырга мөмкинлек бар. Росагролизинг әйтәбез инде уңайлы безгә схема белән тәкъдим итә ул техниканы алырга. Бары тик хуҗалыклардан 4 төрле документны тиз арада әзерләп бирсәң, 1 елга түләмичә торып, техниканың инде әйтәбез алып кайтып, бүгенге көндә эшкә җигәргә була. Менә шул мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк дип уйлыйм. Сыерның сөте телендә ди халык терлекчелектә нәтиҗәле эшләүнең нигезе яхшы итеп әзерләнгән азыкка бәйле булуын авыл хуҗалыгында эшләүчеләр яхшы аңлый. Чуть-чуть, немножко внимания изменить. Ну, тот же кармотехник, тот же расходный узел, да, это уже дает возможность развиваться дальше. Новая техника, новые технологии, и они еще больше будут повышать. Иң беренче чиратта сыйфатлы терлек азыгы кирәк. Аны башкарып була только яхшы техника белән сыйфатлы иттереп терлек азыгын салганда, аны саклаганда һәм инде терлеккә җиткергәндә безгә кирәк яңа технологиялар буенча эшләргә. Менә шул эшләрне без бүгенге көндә таләп итеп куябыз һәм инде үзебезнең авыл хуҗалыгы предприятиеләренә без дәүләттән каралган субсидияләрне барысында җиткердек. Нурлат районы буенча күп еллык үләннәр 10,800 гектар мәйданны били. Шуның 4600 гектарында силозга салынасы кукуруза. Комиссия һәр хуҗалыкта булды һәм техниканың әзерлеген югары бәяләде.